Сүзләрдән белмәсен мине, күзләрем сөйлиләр шулай да, җырларым шишә шул телемне, сүзләрдән белмәсен хәлемне, аңларсың тыңласаң җырларын, күчсеннәр йөрәктән йөрәккә, җырларым күңелем нурлары. Күчсеннәр йөрәктән йөрәккә, җырларым күңелем нурлары. Мәхәббәтем сөйгән гөлем, мәхәббәтем бердән-бере. Ишетәм синең өчен, җырлыйм бүген, җырлыйм бүген. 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 Мәхәббәтем сөйгән гөлем, мәхәббәтем бердән-бере. Ишетәм синең өчен, җырлыйм бүген, җырлыйм бүген. Ишетәм синең өчен, җырлыйм бүген, җырлыйм бүген. Хәерле кич, кадерле дуслар. Хәерле җомга киче белән, хөрмәтле иптәшләр. Бүгенге җомга очрашуын без Рангулова башкаруында Резида Ахьярованың Наил Касимов сүзләренә язган «Синең өчен җырлыйм бүген» дигән җыры белән башладык. Авторлар «Синең өчен» дип атасалар да, җыр сезнең барыгыз өчен дә булды, хөрмәтле тамашачылар. Бүген 14 июнь, җәй уртасы, көннәрнең иң озын чагы. Быел көннәрнең озынайган, җәйнең иң матур чагы республикабыз өчен дә гаять шатлыклы вакыйга алып килде. Әле 3нче көн генә без Минтимер Шәрипович Шәймиевны Ирекле Татарстан Республикасының беренче президенты итеп сайладык. Күп милләтле Татарстан Республикасы сайлауларында катнашып, үз теләгегезне башыруда ныклы сүзегезне әйткән өчен рәхмәт сезгә. Күрше республикаларда яшәүчеләр өчен дә, чит илләрдә яшәүче туганнарыбыз өчен дә, бу барыбыз өчен дә олы бәйрәм. Суверен Татарстанда РСФСР президентын сайлау үткәрелмәүдә республикабызда яшәүче күпчелек халыкның ихтияр көче җиңеп чыгуын раслады. Бүгенге җомга очрашуында катнашучылар исеменнән барыгызга да бәхет телим, хөрмәтле иптәшләр. Инде очрашуга чакырган кунакларыбыз белән әңгәмәбезне башлыйк. Соңгы елларда ачыклык, хәбәрдарлык кебек уңай күренешләр тормышыбызда урнаша, һәм илебездә башка милләтләр кебек татарлар арасында да иҗтимагый аңның үсүенә мөмкинлекләр бирә. Менә туган телебезне өйрәнү, әдәбиятыбыз һәм сәнгатебезнең тарихи сәхифәләрен ачыклау, аларның бүгенге һәм киләчәге турында фәнни нигезләргә корылган кайгыртучанлык күрсәтү мөмкинлекләре
киңәя. Әле менә күптән түгел генә оештырылган, дөресрәге күптән түгел генә нигез салынган татар телен һәм мәдәниятен үстерү һәм саклау фонды әнә шундый юнәлештә эшләүче оешмаларның берсе. Казан университеты профессоры, безнең күп җомга тапшыруларында катнашып килүче профессор Миркасим Гатлахадович Госманов бу фондның президенты. Миркасим Гатлахадович, менә фондның максатын аның исеменнән бер кадәр чамалап була инде, ләкин бер кадәр генә шуңа күрә президент буларак сез менә шуңа киңрәк, тулырак, төгәлрәк итеп тукталсагыз иде. Рәхмәт. Мин сүземне иңелек бүтән җәмәгатьчелегебезне бу көннәрдәге ирешкән казанышлар белән котлаудан башлыйсым киләм һәм алда киләчәк бәйрәмнәргә уңышлар теләп, безнең бәрәкә берлегебез, безнең бердәмлегебез тагын да югары күтәрелсен дигән теләк башлыйсым киләм. Инде фонд мәсьәләсенә килгәндә бер ачыклык кертеп китү зарур. Фонд дигән әйбер бездә соңгы вакытта гына барлыкка килсә дә, ул тормышта бик тирән тарихка ия. Элек халкыбызда вакыф дигән бер махсус институт булган. Вакыфка җыелган милек ярдәмендә җәмәгатьчелек үзенең мәктәп мәгариф эшләрен, мәдәни эшләрен саклаган, үстергән, алга алып барган. Менә шушы вакыфлар бездәге алар исәбенә яшәгән мәктәп мәдрәсәләр күптән бетерелгән булса да, хәзерге вакытта менә оешкан, ләкин дөньяви нигездә оешкан фондта шундый ук халыкның үз эшчәнлеген гәүдәләндереп, халыкның үз ихтияҗын үти торган бер махсус иҗтимагый үзешчән оешма. Безнең фондка килсәк, ул исеменнән күренүчә татар телен һәм мәдәниятен саклау, яклау һәм үстерү фонды. Аның бурычына безнең телебезгә, әдәбиятыбызга, культурабызга караган истәлекләрне саклау, пропагандалау кертә. Шул юнәлештә китаплар бастыру, китапларны тарату, халыкка җиткерү. Яшерен батырын түгел. Бездә фәнни китаплар, тарихи гыйльми китаплар чыга тора, ләкин аларның күпчелеге халыкка җитә алмый. Чөнки хөкүмәт исәбенә, дәүләт исәбенә чыккан китаплар бик әз тираж белән чыга, һәм алар гыйльми даирәләрдә генә чикләнеп кала. Менә безнең фондның максаты безнең культурабызга, тарихыбызга караган шундый китапларны күбрәк бастыру һәм киңрәк тарату. Менә шушы максаттан чыгып без хәзер кайбер эшләрдә эшләп дип әйтергә була. Мәсәлән, Бакыяга урманчының күргәзмәсен оештырудан тыш, кайбер узып барган вакыйгаларга катнашудан тыш, соңгы вакытта без 2 китап бастырып чыгардык. Моның берсе «Очерки по истории Казанского ханства» дип атала, Худяковның китабы. Безнең халыкның тарихын урта гасырдагы шактый дөрес, төгәл һәм кишилекле итеп тыртырга омтылган китапларның берсе. Икенче китапны бу көннәрдә чыгып ята Казан университетының мәшһүр профессоры Карл Фуксның Казан татарларына багышланган 2 хезмәте. Менә бу китап шушы көннәрдә чыгачак, бу алда булачак җыен бәйрәмнәрендә сатылуга да ирешәчәк. Шулай ук хәзер 3нче китапны әзерләп ятабыз. Ул безнең татарча хәзерге язуларны укый алмый торган кешеләр элекке иске язуыбызны өйрәтә торган китап. Аның авторы бүген монда да утыра, бәлки махсус та хәзер ул катнашыр үзебезнең бу әңгәмәгә. Шулай ук Исмагыйль бәй Гаспринскийның китабында чыгару күздә тотыла һәм киләчәктә балалар өчен бик күп тираж белән, яхшы сифат белән татар халык әкиятләрен чыгару. Миркасим Гатлахадович, менә сез татар телен һәм мәдәниятен үстерү фонды дип исемләнәсез, беренче эшегезне русча китаплар чыгарудан башлагансыз, моны ничегрәк? Моны безнең тормышыбызның табигый шартларынан аңларга кирәк. Чөнки халкыбызның күп өлеше хәзер татарча укудан мәхрүм. Халкыбызның күп өлеше республикадан читтә яши. Демәк, үзебезнең татарча укый алмаган кардәшләребезгә дә мәдәниятебез буенча белем ирештерергә кирәк. Шул вакытта маңкортларның саны азрак булачак.
Бер. Аннары без бит айрым изоляцияланып яшәмибез. Руслар да яши, чувашлар да, марилар да яши. Алар да безне тарихны белсеннәр, аңласыннар. Телне яклау, саклау, үстерү ул юмылу аркылы түгел, бәлки киңрәк дөньяга чыгу аркылы булырга тиеш. Шул күзлектән чыгып без рус телендә файдаланабыз, инглиз, немец, француз, гарәп телләрендә дә файдаланачакбыз. Һәм шул бүтән дөньядагы телләр ярдәме белән үзебезнең телне дә алып чыгарга тиешбез. Юмылып, кирләнеп, үзебезнең теге ишкә бикләнү аркылы түгел, бәлки киң дөньяга чыгу аркылы. Шуның өчен безгә тел сайлау мәсьәләсе ул гадәти бер үҗәтлек кирлек кенә түгел, бик тирән уйланылган, киң уйланылган һәм киң планга, сыйфатка ия башлангыч дип исәпләйм. Рәхмәт. Менә сез анасын әле баштарга әйтеп киттегез, сүз уңайнан җыен үткәрү турында. Менә бу турыда да бүген махсус әйтәсе килә. Җыен Сабантуй безнең халыкның үз ара бәрәкә бердәмлеген, ичке берлеген гәүдәләндергән зур юлаларның берсе. Безгә хәзер халкыбызның бердәмлеген, ичмасам елына бер вакыт дигәндәй җыелып, бер-берсе белән исәнләшеп, күрешеп, танышып алырга мөмкинлек була торган традицияларын яңадан уяту, аякка бастыру һәм ныгыту бурчы бар. Менә шуннан чыгып минем тагын бер сорауым бар. Гафу итегез, бүлдердем ахырсы. Юк, дәвам итегез. Менә мондай эшләр үткәргәндә инде төрле концертлар, җыеннар үткәргән вакытта ул әлбәттә билет сатып иштырыла инде, инде крем алынганнан әйбит. Сез менә мондай оешмалар инде, фондлар алар нигездә дәүләт тарафыннан инде дә булса табыш алмыйлар, крем алмыйлар. Сез менә шушы җыеннар лидерлардан уздырудан берәр төрле табыш аласызмы үзегезгә, файдаласызмы? Без дөресен әйткән вакытта бу җыенны файда алу максатыннан түгел, бәлки акча тотып, хәйриядән кергән, ярдәм юлыннан кергән акчаны тотып, халыкның традициясын аякка бастыру өчен эшлибез. Монда файда алу күздән тотылмый һәм файда булмаячак. Материаль файда. Матди файда булмаячак. Ләкин рухи, мәгънәви файда булачак. Әгәр дә без киләчәктә шушы җыенны ел сайын уздырып, традицияга әверелдерсәк, безгә образлы итеп әйткәндә, меңләгән сум файда түгел, миллиардлаган сумлык файда булачак. Безнең максат шул гына. Ярый, шундый изге эшегездә сезгә уңышлар, президент әфәнде. Рәхмәт, мен уйлыйм, җәмәгатьчелегебез бу беренче җыенга бик актив катнашыр, шунысы белән үзенең бәрәкә берлеген тагын бер катраслар. Чөнки беренче җыен матур булып уза алса, аның киләчәге дә гүзәл һәм күркәм булыр. Әлбәттә, рәхмәт. Республика Үзәк фәнни китапханасы директоры, Татарстан Республикасының халык депутаты, язучы Разил Вәлиев, минем белүемчә, менә җәйгә чыккач кына да ярты дөньяны әйләнеп кайтырга өлгергән инде. Минем ишетүемчә, күрше Мордва Республикасыннан башлап Америка Кушма Штатларына кадәр барып җиткән бу сәяхәтләрнең икесе дә китап язмышына бәйле булса кирәк. Шулаймы? Шулай да монда булды аз гына. Мин Мордовиядан башлап Америка Кушма Штатларына түгел, киресенчә Америка Кушма Штатларыннан башлап Мордовияга кадәр сәяхәт кылдым. Мин үзебезнең күршеләрдән башлаган идем. Дөрес әйтәсез, бу зур сәяхәткә, олы сәяхәтләргә мине татар китабының язмышы һәм бүгенге хәле чакырды һәм йөртте, минем кулымнан җитәкләп йөртте. Барыбыз да беләбездер инде, без соңгы елларда шактый татар китабы турында, аның байлыгы турында күп сөйлибез. 1917 елга революцияга кадәр татар халкы чыгарган, татар басмаханәләрендә чыккан китапларның саны 15 меңнән артып китә. Алар исеме 15 меңдә генә, аларның дәнәләре, тиражлары дистәләгән миллион булган. Без ул вакыттагы Россиядә, Русиядә иң китаплы халыкларның берсе, рус халкыннан соң икенче урында торганбыз. Ләкин кызганычка каршы, бу тарихның катмарлы елларында, 30-нчы елларда, 40-нчы, 50-нчы елларда безнең бу китапларыбызның күбесе юкка чыгарылган, яндырылган, юк ителгән. Менә бүгенге көндә безнең Татарстанның баш китапханәсендә, республика китапханәсендә шушы 15 мең исемдә китапның бары тик 1 меңнән артык гына саклана.
Калган 14 меңе кайда? Калган 14 мең без аны кайдан эзләп табыйк? Менә шушы без соңгы елларда, соңгы арада шушы китапларны табу, шуларны үзебезнең китапханага кайтып, һич чыгында аларның күчермәләрен, копияларын алдыру турында кайгыртабыз. Һәм менә шул максат белән мин Америка Кушма Штатларына барып чыктым. Ни өчен Америка Кушма Штатларына? Бүгенге көндә безнең илдән кала татар китаплары сакланган берничә төбәк бар. Ул Кытайда татар китаплары саклана, Алманиядә, Германиядә, Финляндиядә, Төркиядә һәм билгеле дөньяның иң зур китапханәсендә Вашингтонда, Америка Кушма Штатларындагы Конгресс китапханәсендә. Мин барганда ук анда татар китапларының, борынгы татар китапларының булуларын белсәм дә, ул турыда мәгълүматым булса да, ләкин шушы дөньяның иң зур китапханәсенә килеп кереп, анда үзебезнең китапларның шул кадәр кадерләп саклануы, аларның шул кадәр тулы басмалары булу турында, тулы җыелмасы булу турында башыма да китерә алмаган идем. Америка Кушма Штатларының Конгресс китапханәсендә 100 миллионнан артык китап саклана. Анда бөтен дөнья китабы бар, ләкин анда һәр кемгә китапта бар дип әйтеп булмый. Алар бүгенге көндә дә үзләренә килгән китапларның бары 40% калдыралар, калганнарын читкә җибәрәләр. Алар иң кадерле, үзләре кирәк дип санаган дөньяви, дөнья күләмендәге культурага, тарихи әһәмияткә булган китапларны гына җыялар. Һәм шул китаплар арасында безнең татар китапларының искиткеч зур булуы мине шаккаттырды. Үзебезнең Татарстанда, үзебезнең илебездә китаплар бүгенге көндә дә булганнары да кадерсез хәлдә, кысан алачыкларда, кысан подвалларда, юеш подвалларда аунап яткан вакытта, аларны куярга урын булмаган вакытта, Америка Кушма Штатларының баш шәһәрендәге, дөньяның баш китапханәсендә безнең татар китапларының шул кадәр кадерләп саклануы минем өчен шул кадәр сокландырды да һәм минем җаныма җәрәхәтте салды. Аннан соң менә сез әйткәнчә, мин Америка Кушма Штатларынан кайту белән Мордовияга киттем, Саранскига. Мин контрастлар илендә ядым burada. Америка Кушма Штатлары һәм Мордовия. Мордовия бик матур ил, анда бик матур яши, үзебезнең халкы яши. Мин анда иң беренче шәйтеп Сыркыда авылына бардым, Такташ авылында. Татар халкының йөзек кашы буларлык, күз өстендә кашы буларлык шагыйрьләрнең берсе Хали Такташ авылы чыккан. Хали Такташ авылында шагыйрь булган авылда бүген татарлар җүнләп Такташ телен белмиләр. Хали Такташ авылында бер генә татар китабы да мин таба алмадым. Хали Такташ туган авылында мин татар мәктәбе таба алмадым. Хали Такташ туган авылында мин татар телендә җырлаган җыр ишетмәдем. Анда клуб та юк, бер нәрсә. Авыл үлемгә хөкем ителгән. Ул безнең кул сузым гына җирдә, Татарстаннан поезд белән 10-12 сәгатьлек юлда гына. Авыл үзе тулысынча татар авылымы соң? Кысыркыда авыл татар авылы. Америка Кушма Штатларының Вашингтонда, мин һәм Нью-Йоркта бигрәк мин татар гаиләләрендә булдым. Анда 3-4 яшьлек балаларның рәхәтләнеп татарча җырлаганнарын ишеттем. Шатлатып урамга чыгып, балалар татарча уйнап йөриләр Нью-Йорк урамында. 4-5 малай җигереп каршыма чыкты. Киләләр дип кычкырып без килгәннәр, безне көткән булганнар. Шул мин анда татар китапларының иң кадерле урында сакланганын күрдем. Шул гаиләләрдә, китапханәдә түгел. Мин анда татар җырларына ничек яхшы мөнәсәбәтне күрдем. Һәм тагын бер нәрсә, менә без суверенитет турында сөйлибез бу көндәрдә. Суверенитет ул безнең Татарстанда яшәгән татарлар өчен генә түгел, без бу турыда күп әйтәбез. Һәм Америка Кушма Штатларында вакытта, Нью-Йоркта, Вашингтонда вакытта мин моңа тагын бер тапкыр инандым. Анда безнең Мәскәү газетлары безнең суверенитет турында, Татарстанда хәлләр турында төрле дөрес булмаган, бик төгәл булмаган хәбәрләр тараткан вакытта Вашингтонның, Нью-Йорк газетлары бик тә объектив материаллар, мәкаләләр бастырып чыгардылар. Шул ук Ирек мәйданындагы вакыйгалар турында безнең менә бу РСФСР президентын сайларгамы, сайламаскамы дигән вакыйгалар барганда, көн сайын диярлек Нью-Йорк газетларында Казаннан хәбәрләр басылып торды. Һәм шул вакытта Нью-Йорк татарлары җыелышып, җәмгыятьтә 300 татар җыелышып, җәмгыятьтә карар кабул иттеләр һәм 300 татар Казанга, Татарстанга, Ирек мәйданына РСФСР аны таләп итеп, Татарстан президент сайлауны яклап телеграм берделәр. Димәк, безнең халык, Татарстанда яшәүче халыкка түгел, бөтен дөньяда яшәүче татарлар безнең суверенитет турында кайгырталар, Татарстанның татар халкының бәйсезлеге турында кайгырталар. Мин Нью-Йоркта вакытында миңа Татарстанда хәлләрен сорашып, Алманиядән, Германиядән шалтыраттылар. Миңа Канададан шалтыраттылар, Австралиядән шалтыраттылар. Димәк, безнең халкыбыз әле үлмәгән, яши һәм яшәячәк. Ondan соң тагын менә халкыбыз яшәячәк дип үземне дә юатам, халкыбызны да юатам. Без инде шундый гомер буена үзебезне юатып, үзебезне сөендереп яшәгән халык.
Үзебез яшәсен өчен без үзебезнең тарихны белергә тиеш, үзебезнең хәтеребезне сакларга тиеш. Хәтер, халыкның хәтере, халыкның тарихы иң элек китапта. Үзенең китабының, үзенең тарихының кадерен белмәгән халык бер вакытта да зур халык була алмый. Мин шуңа инандым һәм киләчәктә дә менә бу өлкәдә үзебезнең китапларны, борынгы китапларыбызны туплауда эшләр башкарабыз дип уйлыйм. Без сезгә уңышлар телибез киләчәктә дә. Табигатьнең кырпыган мәле, ак биләүдәле таң нуры, төн боеклар үскәзәкәр күлгә, йолдыз яуа, йолдыз ягары, төн боеклар үскәзәкәр күлгә, йолдыз яуа, йолдыз ягары. Сүзләре балкып янып тора, сүзләре шып-шук сипкеле, бәхетләргә генә юрга кирәк, йолдыз яуган шушы мизгеллә, бәхетләргә генә юрга кирәк, йолдыз яуган шушы мизгеллә. Һәр күңелнең кулагыз балкышы, балкып янып торган бер чыра, бәхетләргә генә юрга кирәк, йолдыз яуа, йолдыз ягары, бәхетләргә генә юрга кирәк, йолдыз яуа, йолдыз ягары, йолдыз яуа, йолдыз ягары, йолдыз яуа, йолдыз ягары. Музыкаль тәнәфестәге чыгышы өчен җырчы Лидия Әхмәтовага рәхмәтебезне белдерик. Билгеле булганча, татар халкының әдәбият, сәнгать, мәдәният тарихында яңадан-яңа сәхифәләр ачыла. Менә бүгенге иптәшләребез икесе дә нәкъ шул турыда сөйли башладылар. Галимнәр безнең әдәбият сәнгатебезнең тарихы моңа чаклы раслап килгәнчә 20нче гасыр белән генә шикләнмичә, шактый еракларга барып ташканын ныклап дәлилләделәр, дәлилләп киләләр хәзер. Әлегәчә татар театры тарихында 20нче гасыр белән генә, 20нче гасыр башы белән генә бәйле идек. Театрыбыз тарихы шактый элегрәк башлана икән. Хәер, Казан дәүләт культура институты, мәдәният институты доценты Фуат Исмәгыйлевич Мустафин бу турыда тулырак сөйләр. Рәхим итегез. Рәхмәт. Инде Сватыхович, башта ук мин шуны әйтеп үтәсе килә. Күп еллар буе Казан мәдәният институтында эшләсәм дә, һәм озак еллар Идел, Урал, Себер татарлары мәгарифе, мәдәнияты мәсьәләләр өйрәнергә туры килсә дә, мин үземне театр белгече дип санамыйм. Чөнки минем айрым махсус хезмәтләрем юк. Шулай да үзебезнең татар театры, аның тарихы турындагы һәрбер мәгълүматны җентекләп өйрәнәм һәм материалларны туплыйм. Бу нисбәттән театрга караган минемчә кызыклы гына документаль материалларны тап булдым. Сез әйткәнчә, белгечләр татар театры 1900 елда барлыкка килгән дип исәплиләр. Әмма архив документлары 20-30 елларда үзәк журналларда, газеталарда басылып чыккан материаллар башкачарак фикер йөртергә этәрә. Мәсәлән, мин берничә тапкыр татар театрының белгечләр күрсәткән вакыттан шактый элегрәк барлыкка килү турында мәгълүматлар юлыктым. Билгеле булганча, 1930 елда Мәскәүдә СССР халыкларының сәнгать олимпиадасы үткәрелә.
Алар анда байтак кына милли театрлар катнаша. Шулар арасында татар театры да була. Театр белгече Моров «Просвещение национальностей» дигән журналда 7-8 саннарында «Җиңүчеләр олимпиадасы» дигән мәкалә урнаштыра. Ул анда булай дип яза. Бу театрларның барысы да яшь. Академик дип атарлык өлкәннәренең төзелүенә 50-60 елдан артык түгел. Күбесенә 13 елдан да кимрәк. Аларның барысы да Октябрь революциясыннан соң гына барлыкка килгән. Моров фикеренчә, татар театрының төзелүенә 30 елларда 50-60 ел була. Ягъни ул 19 гасырның 70-80 елларында барлыкка килгән булып чыга. Шул журналның 9-10 саннарында профессор Прыгунов татар театры дигән мәкалә урнаштырган. Ул да булай дип яза. Беренче тапкыр татар телендә спектакльләр кую идеясы үзенең тамырлары белән 19 йөзнең 70 елларына барып тоташа. Шунсы игътибарга лайыклы. Артистларның күбесе татар укытучылары була. Алар баштарак каникул көннәрендә генә спектакльләр куялар. Әлбәттә, бу татар халкы мәдәнияты тарихында бик зур вакыйга була. Siz татар артистлар куйган беренче спектакль, анда катнашучы кешеләр турында бер кадәр мәгълүмат бирә аласызмы? Менә шул мәкаләдә әйтелгәнчә, татар телендә куелган беренче спектакль булып Мирза Ахундовның «Ленкорань ханлыгы вәзире» дигән комедиясе куела. Шул автор бу вакыйга турында сакланып калган театр афишасы да шаһид дип яза. Документаль булсын өчен мин аны рус телендә нәсхәсеннән укыйм. Менә ул: город Баку. С дозволения начальства в субботу, 10 марта 1883 года в зале Бакинского благородного собрания будет дан любителями с благотворительной целью спектакль на татарском языке «Визирь Ленкорань», комедия в 4 действиях Ахундова. Начало в 7 часов 30 минут вечера. Спектакльдә катнашучы артистларның татарча исемнәре бирелә. Менә бу белдерүдә 1883 ел дип күрсәтелә. Бу журнал корректорының хатасы булырга кирәк. Чөнки мин соратып алган Азербайҗан ССРның Үзәк дәүләт тарихы архивы документында 1870 ел дип күрсәтелә. Менә ул документ. Ярдәм итегезгә. 1900 елларда татар зиялыларының кечерәк төркемнәре сан ягыннан ишәя. Баку театрында Трагик Халяфев, аның псевдонимы Араблинский, үзенчәлекле артист Вәли һәм башкалар эшли башлый. Шул елларда 90-нчы елларда, 900-нчы елларда Казанда һәм башка урыннарда труппалар барлыкка килә. Менә бу төрле шәһәрләрдә ешкан, эшләп килгән татар театрлары арасында бер төрле элемтә бәйләнешләр булганмы икән? Булган, әлбәттә. Гастрольләрдә булганда алар бер-берсе белән еш очрашалар. Казанда оешкан күчмә труппа Касыйм, Урал шәһәрләрендә, Тифлиста, Бакуда, Крымда булалар. Әнә шул вакытта Халяфев, Араблинский тәкъдиме белән менә бу ике коллектив, Казан коллективы труппасы һәм Баку труппасы бергә кушыла. Һәм алар бергә гастрольгә чыгалар. Нижний Новгородталар, менә Волжский билгеле артистка безнең инде Сахибҗамал Гизатуллина труппага алына, Габдулла Кариев, Астраханда театрга Зәйни Солтанов кабул ителә. Башка урыннарда да труппага талантлы яшьләр алына. Бик озаклап гастрольләрдә йөргәч, җыелма труппа Казанга кайта һәм Шәрик клубында урнаша. Сәяр дигән исем ала. Закламый аннан бер төркем артистлар аерылып чыга һәм Оренбург шәһәренә китеп Волжский җитәкчелегендә Нур исемле труппа төзелә. Менә кайбер монографияларда бу труппа Уфага китә дип языла. Монда ачыкларга кирәк аны. Күргәнебезчә, татар милли мәдәниятының тарихы тулысынча ачылып бетмәгән. Шуның içində мин театр белгечләре, галимнәр, театрыбызның беренче адымнары турында материалларны җентекләп өйрәнерләр дип ышанам. Һәм чөнки бу мәсьәлә бик җитди, принципиаль һәм зур әһәмияткә ия. Рәхмәт шундый мәгълүматыгыз өчен. Иптәшләр, хәтерлисездер, алдагы җомга очрашуларының берсендә халкыбыз җыр сәнгатының шишмә башларыннан булган мөнәҗәтләр турында зур гына сөйләшү булып узган иде. Әлеге тапшырудан соң редакциягә дә,
бу чыгышны оештыручы һәм башкаручыларга, менә Җәмил әфәндегә, Шамил әфәндегә сездән күп санлы хатлар килде. Безнең тапшыруларга биргән игътибарыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сезнең теләкләрегезне үтәп, Җәмил әфәнде Зайнуллинны һәм Казан дәүләт консерваториясенең Шамил әфәнде Насыйпов җитәкчелегендәге кыллы квартетын без бүгенге очрашуга кабат чакырдык. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Рәхмәт. Мөхтәрәм дуслар, узган мөнәҗәтләр һәм төрле борынгы көйләрне көйләп без сезнең белән инде танышкан идек. Бүген менә шул узган тапшыруларда яңгырамый калган тагын берничә сезне көй белән, мөнәҗәт белән таныштырасы килә. Узган тапшыруыбызда әйткән идек, татар халкының моңлары нигә бу кадәр әрнүле соң дип. Һәм бер гарәп профессорының бу мөнәсәбәттән безнең мөнәҗәтләребезне тыңлаган Багдадтагы Сәнгать университеты профессорының әйткән сүзләрен тагын хәтерегезгә төшерәсе килә. Нигә моңларыгыз бу кадәр әрнүле? Мондый әрнүле моңлар бик каты рәнҗетелгән, кимсетелгән кан яшь аркылы чыккан кешенең бәгырендә генә туарга мөмкин дип. Шуннан да безнең халкыбызның 1552 елдан соң башлап бүгенге көнгә кадәр сахифасында шатлыклы сахифалары күп түгел. Менә шушы дини эчтәлекле дип кенә елмаеп та кайсы вакыттан кабул итәләр бу көйләрне. Шулай да үзебезнең борынгы мирасыбыздан без
алай тиз генә елмайып читкә борылмасак иде. Аларның кайберләре сезгә тадыр, кайберләре хәтерегезгә төшереп булса, яңадан ишетүчеләр, беренче тапкыр ишетүчеләр бәлки күңелләрендә отып калып, оныкларына, улларына, кызларына көйләп бирерләр. Аннан гадәттә бу мөнәҗатларны, көйләрне хатын кызлар, өлкән яшьтәге апалар башкара торган булган. Ләкин инде безнең андый мөмкинчелегебез юк, киләчәктә бәлки андый фырсатны да табырсыз, инде Фатиха белүчеләрне табып киләтерсез. Биредә егетләр, мәдрәсә шәкертләренең көйләрен дә без инде көйләп күрсәтербез. Шамил әфәнде, әгәр ярдәм итсәгез икән. Мәдрәсәнең шәкерте мин, өйрәнәмен ысул din, торган урының тар булса да, күңелләрем хәтсез ләкин, чыгар идем каршысына, инсаф белән сүз кушарга, тузган бишмәт иске бүрегем, айнытадыр бу уйларынан. Бу мәдрәсә шәкерте зары дип аталган көйне Астрахандагы бер шәкертнең, Астраханда мәдрәсәдә укыган шәкертнең дәфтәреннән мин язып, һәм аның көен дә шул Астрахандан килеп Казанда дөнья куйган Рәшид агадан отып калган идем. Инде шәкерт көеннән соң моңсу мөнәҗатка күчик. Кышның озын кичләрендә биләр, әниләр, апалар бергә җыелышып кич утырган чакта һәркем үз эше белән шөгыльләнә торган булган, шөгыльләнә иде. Аның өлешчә мин дә күреп әле. Берсе юнырли, икенчесе оек бәйләсә, өченчесе яулык чигә. Булар янында яшь җилкенчәк кызлар да бар, егетләр тәрәзә төбендә өлкәннәрнең чыгып киткәннәрен көтеп аулап йөриләр дип әйтсәк тә була. Яшьрәк туташлар фал китабы яки йолдызлама ачтырырга да онытмыйлар. Бу йолдызнама китабын, фал китабын ачканда гадәттә минем хәтеремә кереп калган булай. Баш очына куеп, юрау дугасын укыйлар, аннан соң гына шул китапны итәккә куеп, сул яктагы текстан астан 13-нче юлны сайлап, шушы хикаятны укыйлар. Димәк, менә шушы хикаятта сезнең бәхетегезгә матур хикаят чыкса, инде киләчәгегездә уңышлы була дип, менә шулай әбиләр юраганнар. Яхшы юрау булса инде, монарга бераз мөхәчәй, башка күчтәнәчләр һәм шикләвекләр өлеш чыгаралар иде. Менә шушы вакытта моңсу гына итеп, өлкән яшьтәге апа менә мондый мәңгелек йорт көен укып көйләп җибәрә. Ишек уймаган, тәрәз куймаган, кызыл бал чыккан, түшәлгән юрган, каберем өстенә чардуган кыргыз, уагу тартып шатландыргыз, яфраклар ярса, кошлар сайраса, рухым шат булыр, дугалар барса. Һәм башка шундый моңсу сүз. Татар мөнәҗәтләрен Николай Чернышевский да өйрәнгән дип ишетеп беләбез. Бу дөресме? Әйе, Чернышевскийның архивта саклана торган материалда мөнәҗатның Гайса пәйгамбәргә багышланган шактый озын мөнәҗат, аннан соң татарлар арасында Мөхәммәдия көйнең үзгәртелгән көенә, Дидия көе, менә андый ниләрдә бар. Мин гарәп графикасын өйрәткән дәресләрнең берсендә ул кулъязмаларның бер сәхифәсен күрсәткән дә идем инде. Хәзер менә әле генә көйләнгән мөнәҗатка аһәңдәш тагын бер мөнәҗатны ишетеп карыйк.
Ул безнең укы Коръән илә намаз дип атала. Аның сүзе төрлесе төрлечә икәнлеген без сезнең белән хәзер аны тыңлап карыйк. Газраил катылганчы әҗәлугы кадалганчы билең телең тотылганчы укы Коръән илә намаз сузып кабык салганчы итеп үреләргә койганчы җавапларыңны биргәнче укы Коръән илә намаз. Шул ук сүзләрнең икенче төрле шәкеле, икенче көе дә бар. Ука иртән намазны, кошлар тыңлар авазыңны, ышанма угыл кызыңа, ука Коръән илә намаз. Буларсың әһлеңнән ерак, тиярсең җиңсез афрак. Өсте такта төбе туфрак, шул өеңне уйла дустым, шайтан сиңа сөйәлмәсен. Tezgənəngəni bəyləməsin, Haqqa düşman eyləməsin, Uqa Kur'an ilə namaz. Халқыбыз арасында киң таралган гарәп илләренә, гарәп халкы мәдәниятенә, гомумән шәрык халыкларына мактап язылган мәдхия сүзләре, мәдхия көйләре шактый зур. Менә шуларның таш басмада басылып чыккан Шам һәдиясе исемле мөнәҗатның сүзләре белән шулай зур мәҗлесләрдә башкарылган ишеткәнем булды. Менә килең, әй карындаш, Шамга киләлем, Шамга булган мәкамларны күрәлем, җәмигъ уммиядә намаз кылалым, нә гүзәл җәмигъдер җәмигъ уммия. Һәм башка шул тәртиптә. Инде менә шуңа туташтан Мәдхия Вайсул Карани дигән көйне, ул шәрык элементлары белән шундый бик чуарланган. Мин гафу үтенәм катнашучыларда, биредә катнашучылардан һәм тамашачылардан да. Мин инде җырчы түгелсәм, хезмәтем буенча шуның өчен гаепләмичә кенә барынча кадәри хәл мин көйләп күрсәтәм шуның өчен. Шамил әфәнде. Мәккәләр илендә канадин сәрде, Йәмән һилләрендә Вайсул Карани, әвәлиялар иле Вайсул Карани. Румда, Шамда аның исеме, Телләрдә дастан уламаш сөйләнер, Телләрдә дастан уламаш сөйләнер. Аслан хата чыкмас иде теленнән, һәм аны күрмәс иде. Ümmetine şafiqullah dedi, Cennetle gitme gide ümmetini kastı,
Yemen illerinde Veysül Karani Ali kaldırıp dıgayı hidelim Evliyalar cire Veysül Karani. Indi тапшыруыбыздың бірсінде Финляндияда яшаучы қардашларыбыздың тәфтиләу күйі деген күйге біз биредә біз тәфтиләу күйі деп атайбыз. Менә шуны тотқын Сөйенбикә җыры дип җырлап йөриләр. Ул бездә тәфтиләу буларак. Күрәсең, элегрәк алдағы елларда Сөйенбикә сүзен искә алуда зур җинаят дип саналгандыр. Шуңа күрә ни өчендер аны тәфтиләу дип атала. Бусы инде галимләр карамагында калсын. Менә шул тоткын Сөйенбикә җырын кыска гына берничәсен үрнәкләрен ишетеп карыйк. Ничә еллар бу бинада ялгыз başın bir salak su bir tilem ekmek benim aşağıdan Görmemiştir iki gözüm yaktı dünya yüzünü Yağalı mettehindi göze yaşım Ah nasip bulur mu bana Yakta dünyanı kuru Elle bu zindan içindeyi Çıkarma aziz canım Bakşalardayı sanduğaçlar sayrımken eldey Ellelarını da tutkun ittemiken düşmanım Озған тапшыруда шулай ук Сөйенбикә кетіп бара деген жыр белән танышкан идек. Хәзер шуның да бір-ике куплетін тыңлап карыйк. Дүрт йөзеп ел буе ким хурлыкка торсаң да син казан Сөйенбикә манараңда әйтелер бір күн азан Идел ага ярпалып, уңға суға чайпалып Ут көймәсе китеп бара Сөйенбикәне алып Сөйенбикә ак яулыгын тоткан учлап кулына Уш казаным қаласын деп үкіріп юй буяна Ие башын күлгәгәшін қазанға таба қарап Миннен башқа ниші битіп күн итер сөзі деп айып Инде соңғы вакытта халкыбызның тарихын дөрес итеп чагылдыручы китаплар да, язмалар да дөнья күргәли башлады. Бүген сезнең игътибарыгызга Миркасым ага Усманов моның турында таныштырды бу мәгълүматлар белән. Казан ханлыгының фаҗигасына багышлап иҗат ителгән бүгенге көндә бер генә җырны да, симфония да әле ишеткәнебез юк. Азәрбайҗан һәм үзбәк кардәшләребез бу өлкәдә шактый алга киттеләр. Үзбәкләрнең мәсәлән Надира бегим дигән тарихи искиткеч симфония әсәрен тыңлаганда нинди генә милләт кешесе булса да җыламый, тәэсирләнмәй, тыңлый алмый. Хәзер сезнең игътибарыгызга тәкъдим итә торган көй мөнәҗат дип әйтикме, ул Казан алынган чорга кагыла.
Мин аны Шермешан районының Иске Кадый авылында бүген мәрхүм булган Габдрахман бабай Валиуллиннан ишеткән идем һәм язып алган идем. Ул геройлыгында катнашкан, тормышның әшесен күп күргән, искиткеч, матур, әхлаклы һәм үткен сүзле Мәзәкшән бабай иде. Рухы якты булсын, авыр туфрагы җиңел булсын мәрхүмнең. Бу көйнең сүзләренең бәлки галимнәргә таныштадыр ул. Ләкин мин үземә ишеткән булган менә шул көйен. Көйен мин аның ни өчендер әле колагыма кергәне булмады. Бәлки тамашачыларның кемдә булса аны ишеткәне бардыр. Сүзләре әлбәттә мин язып алганча кем сүзләре ул, кемгә карый, кайсы чорга карый әйтүемчә Казан ханлыгы чоры икәнлеге сүзләреннән билгеле. Менә шуны тыңлап карар идек, әгәр Шамил әфәнде ярдәм итсәгез бергә. Yalğız başım kara urman uyanında ilem yurtum baskınlar ulunda barmak idim kabrine atamın 90 kafir arqılı düştü yoluma. Bu köy şulay жылау арқылы башқарыла. Мен енді аның бүтін нишкәлікләрін де алмайым. Хәзір тағын екі купледен шуның ишетеп қарайым. Хатын қызыны мәсҗидләргә яптылар. Төннәр буе мыскыл итеп яттылар. Таң атқанда идел суына батырып, шуқындырып урасиленә заттылар. Аналардан айырып алган сабыйларны тәре тагып зинданнарга яптылар. Карт-кырларга зәгыйфләргә рәнҗү кылып тірі килеш салқын гүргә салдылар. Менә шушы үч куплетны мин Габдрахман бабайдан язып алган идем. Халкыбыз чарасыздан туган нигезен, газиз җырын ташлап китәргә мәҗбүр булган. Саны китсәң, аның сәбәпләре дә бихисап. Менә шул уңайдан чыгарылган бәйтнең бер генә юлын тыңлап укып күрсәтәсем килә. Мин аны Ташкентта яшәүче профессор Мидхәт Агатовтан язып алган идем. Идел буе киң диделәр, тар икәнен сиздек без, таралдык та сибелдек без, шәшелдек тә сибелдек. Казак ягы, төрек ягы, иссе диеп сөендек, таралдык та шәшелдек без, шәшелдек тә таралдык. Урал ягы, Сибир ягы, урманлык та тигезлек, таралдык та сибелдек без, сибелдек тә таралдык. Инде Шамил әфәнде һәм сезнең егетләрегез бергәләп ярдәм итсәгез, хан кызы җырларының икенче шәкеленнән берничә куплетны бүгенге мөнәҗәтләребезне, менә бу тарихи көйләребезне тәмамларга рөхсәт итсәгез икән. Aşı tutaş işigini min körəyim, yüzlərinin min biligin bir körəyim, yüzlərinin
Күлләреңнең мин билеген белмисеңме? Ай астынны туган айны Ашы туташ ишигеңне мин керәйем, Йөрешеңнең шибәрлеген бер күрәйем, Йөрешемнең шибәрлеген белмисеңме? Көяз баскан күгәрченне күрмәйсеңме? Менә шуның белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Иптәшләр, без бүген турыдан-туры эфирдә. Безнең әле тапшыру ахырына кадәр бераз вакытыбыз бар, берничә минут. Әйтергә теләгән сүзләрегез булса, рәхим итегез. Бу мөнәҗәтләр мөнәсәбәте белән берничә әйтергә теләр идем. Чөнки мөнәҗәтләргә мөрәҗәгать итү белән бергә без яңадан бая игътибар үзәгендә булган китапларга кайтып төшәбез. Бүген Җәмил туган безгә үзе язып алган, үзе ишеткән мөнәҗәтләр турында сөйләдем. Шуннан да халкыбыз әлегә кадәр хәтерендә борынгы рухи дөньябызның инҗе ташлары булган мөнәҗәтләрне сакларга тырышалар. Ләкин мин шуңа игътибар итәсем килә һәм бу юнәлештә Җәмилгә дә киңәш бирәсем килә. Мөнәҗәтләрнең текстлары сакланган кул дәфтәрләр бездә йөзәрләп түгел, меңәрләп дип әйтерлек. Мәсәлән, миңа археография экспедицияләре вакытында, халык арасында кул язмалар җыйган вакытта, һәр елны диярлек дистәләгән дәфтәрләрне табырга туры килде. Шәкерт дәфтәрләрен. Аларда гадәттә 5-6дан башлап 50-60ка кадәр җырлар, шигырьләр һәм мөнәҗәтләр, бәйтләр була. Кызганычка каршы моңарча без мөнәҗәтләргә бер кадәр кырын карап килдек. Ә инде менә тыңлап карауның үзе дә күрсәтә, мөнәҗәтләр ул халык рухының, рухи дөньясының аерылгысыз бер өлеше. Менә шуны хәзер инде җинтекләп өйрәнә башларга да вакыт. Әгәр дә Җәмил әфәнде безнең университет китапханәсендә, шулай ук республика китапханәсендә саклана торган кул язмалар арасында шул мөнәҗәтләрне җыеп, аларның текстынан бер китап тәшкил итсә, мин уйлыйм ки, безнең татар телен, әдәбиятын һәм культурасын саклау, үстерү фонды бик теләп бу китапны бастырып чыгарырга ярдәм итер иде. Бәлки алырсың. Уйланырлык. Рәсил туган, сезнең сүз бармы? Менә бу мөнәҗәтләр, такмаклар, җырлар дигән эшпиндә искә төштәре. Менә Мордва йөргән вакытта татар пешләсе авылында шулай олы агайлар, татар агайлар белән җыелышып утырдык. Анда да алар татар агайлар шул мөнәҗәтләр, бәйтләр, такмаклар җырлап утырлар. Мин шаккаттым. Мин белмәгән шул кадәр күп алар мөнәҗәтләр, бәйтләр әйттеләр. Мин шаккаттым. Һәм тагын шунысы мин һаман шул үземнекен сөйлим әле Америка турында. Һәм Америкада, Нью-Йорктан бер 60-70 чакрым читтә Атлантика диңгезе буендагы бер авыл шымак җирдә, бер бик яхшы йортта Абдулла Вафалы дигән безнең бер татарның бик зиялы бер кешесенең өендә кунакта булдым мин. Һәм шул агай да нәкъ шушы Мордва ССРның татар пешләсе авылындагы җырлаган мөнәҗәбәтләрне шунда Америкада җырлап утыра. Менә халык нәрсә таштыра. Менә халыкты безнең нәрсә саклап тора. Алар безнең бүгенге җырларыбызны яраталар, беләләр, ләкин барыбер алар борынгы җырларны җырлыйлар. Барыбер алар безнең үзебезнең бергәлекне, үзебезнең тамырыбызны үткәннән эзлиләр. Анда Америкада гачтан әйтмиш калганмын. Менә суверенлык дидек, чыннан да суверенлык белән башлап җибәрдек бүгенге тапшыруны. Суверенлык белән тәмамларбыз да, гомумән суверенлык бүгенге тапшыру гына сүзе түгел, безнең озакка мәңгелек сүзебез, бәйсезлегебез. Без кай вакытта суверенлык дибез дә, бу безгә генә кирәк, без моны без генә уйлыйбыз, без инде безнең шундый төшенкегә төшкән чакларыбыз да була, моңа инде безгә ирешү авыр булыр дип әйтәбез, уйлыйбыз, безнең ярдәмчеләребез безнең сүзгә колак салучылар булмас дип уйлыйбыз. Бәхетемә каршы мин Америкада, Вашингтонда, Конгресс китапханәсенең директоры Джеймс Биллингтон белән сәгать ярым сөйләшеп утырдым. Һәм ул кеше Америка Кушма Штатларының президентының советнигы, ярдәмчесе, ул сәгать ярым буе безнең Татарстанның суверенлыгы турында сөйләп утырды һәм Татарстанның бәйсезлеге турында. Димәк, Америкада да татарлар гына түгел, Америка кешеләре, Конгресстагы кешеләр дә безнең суверенлык белән кызыксыналар. Мин әйтер идем, һәр дөньядагы, һәр җирдәге, үзебезнең илдәге барлык нормаль, акыллы кешеләр бу мәсьәләгә айнык күз белән карыйлар. Амин, шулай булсын. Иптәшләр, Тапшыруда катнашуыгыз өчен сезгә барыгызга да рәхмәт. Шундый күңелләнгән өчен. Шулай, тапшыруыбыз ахырына якынлашты.
Шулай итеп саубуллашабыз.